Без алга таба атлыйбыз һәм электрон почтабызга килгән тагын бер котлау сәламен укып китәбез. Бүген үзенең 55 яшьлек юбилейлы туган көнен Масеевка авылында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Рафикова Алсу Рафаатовна каршылый. Онытылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны тормыш иптәше Рөстәм Якубович, кызы Ләйсән, кияве Радик, оныклары Азалия һәм Аделина котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Дөньяда андый бер генә хатын-кыз бар. Һәм менә аңа бу көнне иң ачык күк йөзе, якты кояш һәм диңгез кадәр чәчәкләр телисе килә. Син һәр чак минем белән янәшә, һәм мин язмышыма сине хатыным дип атау бәхете өчен рәхмәт белдерәм. Котлыйм сине, минем иң кыйммәтле булган ярты җаным. Менә шулай тиз арада көннәр уза, без шулай ук бергә яңа кавышкан шикелле кадерле хатыным. Миңа синең иң яхшы һәм шул вакытта эш сөючән, үзе көчле хатын-кыз дип әйтү оят түгел. Чөнки син минем сайлаган алтыным, һәм мин яратам сине моның өчен. Хатыным минем күпләргә үрнәккә куярлык. Гомердә тавыш күтәреп мөрәҗәгать итми ул. Киресенчә, гел ирне ир итеп санап, балаларына ягымлы әни була ала. Барысы өчен бүген туган көнендә рәхмәт әйтәсем килә. И хатыным, бик күпләрне түздең дә, түзәсең дә. Яратамын сине көчле, син моны беләсең дә. Белсәң дә ул артык булмас сөюемне сөйләргә. Гафу ит, рәнҗеткән булсам яратканым диергә. Искиткеч җайлы, йомшак күңелле, ярдәм кирәк булганда җанын бүлеп бирергә әзер булган әниебезгә нинди генә рәхмәтләр әйтсәк тә аз булыр. Гомер агышын бер нәрсәдә туктата алмый, ләкин кеше гомерен матур, әһәмиятле эшләре бәяли һәм гомерлеккә калдыра. Әнием, әбиебез үзенең чын ана, әби була ала белүе белән бик күпләрнең ихтирамын казанды. Гомер күзләренә кереп барсаң да әле син һаман яшьләр кебек җитез, төгәл, бар эшкә дә өлгерәнкәй. Бик тә тәмле телле, олы йөрәкле газиз кешебез син. Оныкларыңны тәрбияләшергә дә вакыт табасың. Син пешергән камыр ризыклары телне йотарлык, ашап туймаслык тәмле була. Без бүген бик бәхетле, әниебезнең сәламәт булуы олы бәхет. Янәшә бездә кайгы хәсрәтләр күрми, авыруларга бирешми озак еллар яшәсәң иде. Яраткан әниебез, әбиебез, ярый әле син бар бу дөньяда. Сине туган көнең белән чын күңелдән котлыйбыз. Апрель аен шундый яратам мин, бүләк иткән ай ул әнине. Чын күңелдән сине котлыйм әни. Кабул итеп ал син шигыремне. Туган көндә әйтәм теләгемне, үстергәнеңә рәхмәт җиткерәм. Мине аякка бастырган вакытта авыр булганлыгын мин беләм. Әтием белән гаилә корып, балага гомер биргәнсез. Мин бәхетле булып үссен өчен көне-төне бергә эшләгәнсез. Сәламәт бул әни, озак яшә, гел елмаеп безне каршыла. Туган көнең котлы булсын әнием. Син бит безнең шундый матурлар. Син бит минем фәрештәмле әни. Ышанасың, һәр чак яклыйсың. Минем белән ни генә булса да балам диеп яннан атлыйсың. Рәхмәт әнием, олы рәхмәт сиңа. Туган көнең булсын мөбарәк. Син булганга безнең тормышыбыз шундый матур, шундый түгәрәк. Хөрмәтле Алсу Рафаатовна, матур юбилеегыз мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Күпме гомерләр, узса күпме гомерләр, югалмаган кадерләр, кура җиләкле урманнарым, исеңдә күңелеңдә, бер атлы хатирәләр, яңаралар күңелдә. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз.
яшәр шатлыкка күмелеп, тагын да фәрештәгә тиң гүзәл зат безнең өчен горурлы сокландыра барыбызны синдә булган сабырлык. Теләкләренең матурларын атап сиңа юллыйбыз олы хөрмәт хисе белән. Әнием, сине зурлыйбыз, теләкләренең матурларын атап сиңа юллыйбыз олы хөрмәт хисе белән. Әнием, сине зурлыйбыз. Булган тик кадерле син безгә парлы җырлы гомерләрдә җитче әнием син йөзгә юбилеем менә бүген узган күпме гомерләр узса да күпме гомерләр